31 июль көнне традициягә әверелгән Печән базары узды. Акция өченче ел рәттән үткәрелә, әмма быел фестиваль статусын алды. Печән базары эчендә флешмоб форматында ярминкә, шигъри слэм, Исән фест рок фестивале, уку паркы, граффити фест, Кисекбаш юл күрсәткече, Фаик Тагиров күргәзмәсе, сабыйлар, балалар мәйданчыгы, әдәби фотозона, татар хәрефләреннән инсталляция һәм төрле мастер-класслар урын алды. Без Печән базарына килдек. Монда бик зур, матур бәйрәм оештырдылар балалар өчен. Бик шатбыз монда килгәнебезгә. Бик зур рәхмәт. Гел дә шундый матур бәйрәмнәр оештырыгыз. Maybe all I needed were my ducks in one straight line. Yeah, but I'm sorry to report. Менә көтелгән көндә килеп җитте безнең Печән базары. Дөресен генә әйткәндә, без аңа бер ай эчендә әзерләндек. Бик күп катнашучылар җыелды, 60-тан артык. Монда күрергә мөмкин күн эшләнмәләре, зәркән, шулай ук аксессуарлар, кием-салым, ашамлыклар, түбәтәй фастфуды. Монда башта, әлбәттә, инде безнең көн бик начар иде, ләкин алга таба инде кояш яктыра башлады, көн ямьләнде һәм кеше агыла да агыла, дөресен генә әйткәндә, балалар белән киләләр, килгән кеше әнә сабыйлар үзәге безнең эшли, шунда балалар белән уйный алалар. Печән базары турында мин белдем Инстаграмнан. Инстаграмда анда мин реклама күрдем һәм без әнием белән барырга булдык шул Печән базарына. Әйе, урамнарда, Печән базарында да мине бик күп таныйлар, минем белән фотога төшәләр. Бик ял итеп булмый инде. Ләкин монда килгәч, бик күңелле Печән базарында. Һәм без әнием белән бергә йөрибез һәм карыйбыз. Чөнки Печән базарында монда бик күңелле, бөтен нәрсәләр бар дип бар һәм бик кызык монда. Мин мондый чараларга бөтенләй мөкиббән киткән кеше, чөнки нәкъ менә шушындый татар эшмәкәр татарларда, алдынгы карашлы татарларда, шул ук вакытта менә сатып алучыларда, карап йөрүчеләрдә һәм дә инде үз әйберләрен тәкъдим итүчеләрнең дә монда җирдә җыелып, нәкъ менә шушы Кабан күле буенда үзебезнең бит инде бу татар бистәсе. Монда инде татар тире сеңгән татар эшмәкәрләре шушында үзләренең менә монда йортларын тотканнар. Шушы Кабан күленә төшеп керләрен чайкаганнар, эшләрен булдырганнар. Алар яшәгәннәр, иҗат иткәннәр, эшләгәннәр. Менә 80 елларда без килгәндә, мин монда хәтерлим, зур-зур агачлар һәм иске җимерелеп беткән йортлар иде. Әгәр дә менә бу минем төшемә керсә, шушындый күркәм, гүзәл мәйдан һәм шушындый күркәм, гүзәл нурлы кешеләр, мин моңа ышанмас идем. Минем өчен бу зур шатлык, зур сөенеч. Менә шулай бергә күрешеп, монда миңа калса әйберләрне сату да, сатып алу да мөһим түгел, ә менә шушы бер атмосферада булу, шушы бер һаваны сулау, шушы кешеләр белән бер темага табып әңгәмә кору, миңа күрсә бу зур батырлык һәм зур мактауга лаек форсат. Кичкә таба Калеб иҗади берләшмәсе тарафыннан ачык һавада оештырылган шигъри слэмга җыелды. Бар сугышчыларга өләшкән. Сугышта күп тапкыр үлем белән күзгә күз очраштым дия иде. Камал театры каршындагы мәйданда җанлы татар музыкасы фестивале Исән фест узды. Халык арасында Печән базары ярминкәсе ял көннәрендә яки берничә көн узса отышлы булыр дип белдерүчеләр булды.